Исәнмесез? Башлап җибәрик. Безнең барыгызга да билгеледер инде, без пресс-релизларны тараткан идек. Безнең 1-6 август, 1-5 август көннәрне Казанда 6-нчы Бөтендөнья татар яшьләре форумы узачак. Без аны 2 елга бер оештырабыз. Бу инде димәк безнең 10 ел узган беренче форум уздырылганнан соң. Аның башлап җибәрүчесе монда әле күрмим, менә Мөнирә ул вакытта беренчесен оештырган иде. Быел аның 6-нчысы уза. Димәк, безнең инде хәзер менә исемлекләр, делегатлар урыннарда сайланып, билгеләнеп бетте. Хәзерге вакытта безнең, хәзер әйтәм, димәк, төрле илләрдән, Россия төбәкләреннән һәм Татарстан районнарыннан киләчәкләр делегатлар. Димәк, 24 илдән безнең 100-гә якын кеше, 100-гә якын делегат катнаша. 43 төбәктән 400-гә якын делегат һәм Татарстанның һәрбер районыннан һәм Казаннан, ялгышмасам, 20-гә якын яшьләр оешмалары, иҗтимагый оешмалар шушы форумда катнашачак. Алар барысы да бергә очрашачаклар. Инде 2 август көнне, 1 август көнне алар килә башлыйлар. Монда теркәлү процессы барачак. Алар барысы да яшиләр безнең универсиада авылында. Без аны шундый оештыру мәсьәләләрендә һәр вакыт кыен иде, аларны бөтенесен җыеп бетерергә. Күп кеше килә иде, Казанны күрәсе килә иде, каядыр таралып бетә иде. Монда инде чит илдә, Татарстанда, Россия төбәкләрендә бергә универсиада авылында яшәячәкләр. Инде бөтенесе дә барысы да бергә алар күрешәчәк 2 август көнне.